Куралардан курай кисеп алып, жанландырам өреп тынымны. Бары курай аңлар мине, бары курай аңлар жанымны. Рузия Камаева. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле милләттәшләребез, хәерле сәгатьтә халык иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Без бүген аңлаганыбызча курай турында сүз йөртәбез. Әйдәгез әле искә төшереп китик, безнең татар халкыбызның нинди төр, нинди тип дөресрәк курайлар бар. Әйдәгез, менә беренче тип, иң киң таралган курайларның берсе бу кыска курай. Сыбызгы курай дип йөртәбез. Аннан соң аны төрен билгеләр өчен татар курай дип йөртәләр. Бу уен коралларының материаллары бүгенге көндә тимер, металлардан ясыйлар, алюминий металлдан ясыйлар, элек агачтан күбрәк ясаганнар. Икенче типтагы курай, бу булар, менә күрәсез, менә шундый озын курай. Аннан соң көпшә курай дип атыйлар. Мондый курайның исеме күрәсезме, ике уемы бар. Ике уемлы нугай курай. Нугай курай, аннан соң тел курай дип атыйлар. Тавышны чыгаралар тел ярдәмендә. Бу инде сыбызгы өлеше булган нугай курай. Бу икенче типтагы курай булды. Бүген минем сезнең белән өченче типтагы курай турында сүз башласым килә. Әле узган сәхифәләрдә сөйләгән юк иде, бүген сөйләшәм. Бу курай озын курай дип йөртәләр, кырлы курай дип йөртәләр. Руслар әйтәләр, поющий тростник диләр. Аннан соң тагын бер атамасы башкорт курай диләр. Безнең телгә кергән башкорт курае. Инде без шулай төрен билгеләр өчен әйтәбез. Чыннан да башкортларның бу традицион курае булып санала, ләкин шулай ук әйтергә кирәк, бу уен коралында күп кенә төрки халыклар уйный. Менә мин сезгә махсус алып килдем. Ура үләне Көньяк Уралдан барып алып кайттым махсус менә шушы үләнне. Бу инде корган, кипкән кура үләне. Күрәсезме, нигә озын. Моңа төрле уеннар ясыйлар да, һәм уен коралы килеп чыга. Әйдәгез тавышында чыгарып карыйк. Чыгарып булыр микән? Әйе, менә шундый тавыш чыгару принципы очрый бик сирәк, ләкин мин әйткәнемчә, күп кенә төрки халыклар, төрки булмаган күчмә халыкларда, Урта Азиядә, хәтта Африка илләрендә мондый тавыш чыгару принципы очрый. Кайбер милләтләрдә. Нинди милләтләрдә мондый уен коралларын кулланалар? Әйтергә кирәк, Алтайда Тыва халкында шундый уен коралы шор дип атала. Шор. Монголларда Цуур дип атала. Шулай ук Кыргыз халкы Шоор дип атый бу уен коралын. Нарсың Хакасларда Чоор дип атала. Менә сез аңлаганча уен коралларының атамасы бер диярлек. Чоор, Шоор, Цоор, тамыры бер үк. Шулай бит. Димәк, уен коралы бер үк, материаллары төрле үләннәрдән ясаганнар. Башка сәхифәләрдә үләннәргә килгәндә мин инде күбрәк мәгълүмат бирәм сезгә. Бүгенге көндә инде ясыйлар, шпоннан ясыйлар, полимер материаллардан ясыйлар, тимердән дә ясыйлар. Димәк, менә бу безнең уен коралы элекке борынгы традицияларга керә. Кызганыч, бу традициялар безнең өзелгән, онытылган традициялар, ләкин әле шушы уен коралында озын курайда, көпшә курайда уйнаганнарны безнең әби бабайларыбыз хәтерлиләр кайбер районнарда. Димәк, әйдәгез әле хәзер сүздән күчик музыкага. Бүген мин кунакка чакырдым махсус музыкантны. Ул музыкант безгә Тывадан килде. Ул Тывадан килеп безнең Казан консерваториясендә белем ала. Әйтерсез, ни өчен без бүген татар музыкантын танламыйбыз? Мин махсус сезгә күрсәтәсем килә, менә безнең Алтай якларында булган традицияләрне башта күрсәтәсем килә. Бу музыканың исеме Сүгдәр. Сүгдәр безгә Тываның Шоор исемле музыка уен коралында уйнап күрсәтер. Әйдәгез, Сүгдәрдән тыңлыйк.
Сугдер, бик зур рәхмәт сиңа. Ничек тамашачыларыбыз бу уен коралы тыңлаганда нинди хисләр уянды сезнең? Кемдер бик таулар күз алдына килгәндер кемнеңдер. Кемдер күз алдына китергән иксез, чиксез далаларны, кемдер диңгез күз алдына килгәндер. Шулай бит. Һәр кешенең үзенең образы. Ләкин шуны әйтергә кирәк, уен коралы, бу уен коралы. Күңел кылларын тирбәтә. Шулай бит. Инде киләчәктә дә без Курай турында әле сөйләшербез сезнең белән. Мин күбрәк мәгълүмат бирергә тырышырмын, җиткергә тырышырмын. Бигрәк тә безнең традицион уен кораллары турында сөйләшәбез. Бүгенгә сәхифә ахырына якынлашты. Киләсе очрашларга кадәр исән сау булыгыз.